Тапшырының алдагы котлау сәламен без хөрмәтле милләттәшебез Хисматуллин Ринат Ингел улына юллыйбыз. Бүген ул үзенең матур 45 яшьлек юбилеен каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Шафиевлар, Аюповлар, Хабушевлар, Сулеймановлар һәм Ульбековлар гаиләләре котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең якын кешебез 1976 елны Оренбург өлкәсе Тоцк районында якты дөньяга аваз сала. Язмыш сылтавы буенча ул бала чагыннан ук зур Ширкли авылына күчеп кайта. Авыл мәктәбен тәмамлап, үз тормышын үзе булдырырга тотына. Инде 17 ел Мәскәү шәһәрендә намуслы килеш хезмәт итә. Никадәр генә еракта яшәсә дә, энебез бик йомшак күңелле, туганлык хисен саклап, кадерләп яши белүче. Һәр вакыт ераклардан безгә кунакка кайта. Кызганычка каршы, әти-әнисе инде якты дөньяда юк. Шуңа да ике туган кыз кардәше, апасы һәм сеңлесе аның өчен иң якын кешеләр бүгенге көндә. Ул беребезне дә онытмый. Һәр вакыт күчтәнәчләрен алып хәл белә. Якыныбыз изге гамәлләр кылырга да гел ашкынып яши. Кайткан саен корбаннар чалдырып мәҗлесләр үткәрә, садакаларын биреп килә. Бу изге гамәлләре әҗер-саваплар аңа насыйплар кылсын. Якыныбызның бер ягы бар. Ул кем ярдәм сораса да, шуңа киң күңел белән булышырга ашкына. Нинди генә эшкә алынса да, барысы да хәленнән килә. Бүген бу истәлекле көн бездән иң изге теләкләр һәм бүләкләр кабул итү өчен килеп җитте. Сиңа исәнлек, саулык телибез һәм көчең, бар хыялларың, максатларыңны тормышка ашырырга җитсен. Тормышыгыз нык булсын, мал-муллыгы да тукталышсыз сезнең файдага булсын. Сезнең хезмәтегез һәм эшегез һәр вакыт нәтиҗәле булсын. Бәхет кошларыгыз бер кайчан да ташламасын дип телибез. Шундый ук нык булып калырга, ышанычны югалтмаска һәм юк-бар мәсьәләләргә, борчылуларга артык игътибар бирмәскә телибез. 45ләр тулды менә. Җитештең олы булып, якыннарыңны кышасың якты шатлыкка тулып. Бел, кадерлем, безнең өчен син якын кардәшебез. Гөрләп торсын, гел уңышлы булсын һәрбер эшегез. Синдәй акыл белән тулган ир-ат санаулы була. Бүген туган көннәрендә җырыбыз бүләк була. 45 төрле төскә без буядык кәефләрне, ташладык бөтен уйларны, бәрдек бөтен эшләрне. Бүген юбилей энебез каршы ала таң белән. Насыйп итсен якыныбыз яшәү тыныч җан белән. Ни телиек, бар затың бар, тулы синең тормышың, көтеп торсын алда сине бары якты уңышың. Йөрәгеңдә армый-талмый, бер туктамый эшләсен. Туганнарың барлыгыңны мәңге тоеп яшәсен. Рәхмәт онытмаган өчен туганлык хисләреңне, утырып бер җыр тыңла әле, онытып бар эшләреңне. Хөрмәтле Ринат Ингелевич, якыннарыгыз гаиләләре белән юллаган теләкләргә без дә кушылабыз һәм матур җыр сезгә бүләккә юллыйбыз. Alğanısın batırlıq, ənniden jıyğanısın sabırlıq. Tırırsın, uğanısın, hər yaqalaq bulğanısın, sina qarab qayrənib qalırlıq. Dünyağa nur tulğan, dünyağa jır tulğan, tuğanыбыз bizning sim tuğaş. Әйдәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгач. Сылынмасын безнең аралар, гомер күпме генә үтсә дә, яшә батыр булып, яшә матур булып, яшең нишәләргә җитсә дә. Дөньяга нур тулган, дөньяга җыр тулган, туганыбыз безнең син тугаш. Әйтәләр рәхәт дип, яшәве бәхет дип, яннарында синең без булгач.
Beyramingni bugün kutlarga Jıyılışıp geldik yanına Nigine bulmasın deyişimiz her vakit Biz tuğanlar bulup qallarga Dünyaga nur tulgan, dünyaga jür tulgan Tuğanımız bizning sen tuğaş Eydeler rahat dip, yaşa ve baxt dip Yanlarında sening biz bulgaş Dünyaga nur tulgan, dünyaga jür tulgan Tuğanımız bizning sen tuğaş Eydeler rahat dip, yaşa ve baxt dip Yanlarında sening biz bulgaş Yanlarında sening biz bulgaş Yaşa ve baxt dip Yanlarında sening biz bulgaş